Элхамдулиллахи Раббил Алямин, вассалату вассаламу аля набина Мухаммад ва аля алихи ва сахби аджмаин. Әмма бәд, менә без күп вакытта үзебезнең гынахларыбызны, кимчелекләребезне кешеләр белүен теләмибез һәм моны булдыра алганча яшерәбез. Әмма шул ук вакытта башка кардәшләребезнең, дусларыбызның, туганнарыбызның җитешсезлекләрен сөйлибез, фаш кылабыз, таратабыз. Әмма шуны онытмаска кирәк, динебез өйрәтә киресенчә, ничек үз гынахларыңны яшерәсең, калган кешеләрнең дә гынахларын яшерергә сөйләмәскә кирәк, реклама ясамаска. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям Ибн Маҗа җыентында килә торган сахих хадистә: "Ман сатара муслиман сатара Аллаһу фид дунья вал ахира" ди. Кем берәр мусульманның кимчелеген, гынахын яшерсә, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда да һәм ахирәттә дә аның шушы гынахларын, кимчелекләрен яшерә диде. Шуңа күрә бу хадис белән гамәл кылсак, хәерле булыр.